Бүгін жұмға 12 апрель эфирда Собаду каналы телевидениесі. Отна информацион программасы студиясынан сізні мен Райля Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік, ең мөхимнәре турында. Мөселман дөньясы изге Рамазан айы белән саубуллашты. Ифтар мәҗлесләре, гает бәйрәме без әзерләгән хәбәрләрдә. Һәр җирдә чиста булсын, укучыларның экологик форумы үтте. Юллар кардан ачылу белән ике тәгәрмәчле транспорт чаралары хәрәкәте активлашты. Хәзер барсы хакында да тулырак 10 апрель көнне ислам дөньясы Гыйд-эль-Фитр көне ураза гаете бәйрәмен каршы алды. Республикабызның барлык иман йортларында бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Саба Җәмик мәчетенә дә иртәнге сәгатьләрдән дин тотучы барлык кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вәгазь тыңлап күңелен сафландырырга дип килде. Бу бәйрәм Аллаһы Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен таравих намазлары укып, шәрәфләнгән бәндәләр өчен бигрәк тә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһының әмеренә буйсынып, үз нәфесләрен ашау-ишүдән, бөтен яман эшләрдән тыеп тордылар. Дөньяда булган һәр эшләребез өчен җавап бирәчәкбез дип ураза тотып гыйбадәтләр кылдылар. Шулай итеп, Аллаһы Тәгаләгә тагы да якынайдылар. Гадәттә, гает иртәнге намаз уку белән башлана. Аннары Коръән укыла, тапшырылган гает, фитр садакаларына Коръән укып дуга кылынгач, гает вәгазы сөйләнеп, гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһының фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гынахларыбызның кичерелүен сорап, дуга кылып торалар. Бу көнне өйдән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер-савапларын насыйп итәр диләр. Иманлы кешеләр бу көннәрдә әрвахларны искә алып, алар рухына дуга багышлый, каберләрен зиярат кыла, авыру якыннарының танышларының хәлен белешә. Шулай ук бу көннәрдә тәмле исләр чыгарып, таба ашлары пешереп, туганнар, дуслар белән аралашу, бүләкләр бирешү гадәте дә бар. Бу үз чиратында үзара җылы мөнәсәбәтләрне арттыруга, туганлык, дуслык җепләрен ныгытуга сәбәп. Аллаһы Тәгалә ураза тоткан һәм үзен бар һәм бер дип йөрткән барлык бәндәләренә әҗер-савапларын бирсен. Изге Рамазан айын озаттык. Аның белән түгел бер елга саубуллаштык. Һәм без сабалар уразаның 28-нче көнен, ягъни 7 апрельне матур итеп билгеләдек. Бер урында 1000гә якын кешенең бер вакытта авыз ачканын бәйрәм тантана дияргә тулы хакыбыз бар. Саба аренада узган зур ифтардан киләсе хәбәрбез. Кояш байырга 2 сәгать кала Саба арена тирәсендә җанлылык башланды. Ир-атлар, хатын-кызлар, балалар иң матур мөселманча киемнәрен киеп ифтарга агылды. Бина эченнән яңгырап торган Коръән аятләре әһәңе барыбызны да зур залга җыйды. Зур ифтар Саба районы мөхтәсибәте тарафыннан 6-нчы тапкыр оештырылды. Зур ифтарда Саба район мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, мөхтәрәм кунаклардан Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев катнашты. Быел гадәттәгечә саваплы мәҗлескә халык 100 сумлык түләүле билетлар белән керде. Билет сатудан кергән акчаны район мөхтәсибәте җитәкчелеге алдан ук ярдәмгә мохтаҗларга таратылачагын искәрткән иде. Халык әлбәттә район буенча җыелды. Шуңа да һәр авыл җирлегеннән дә теләге булганнарны автобуслар белән китерү тәэмин ителде. Бу сафны өлкәннәр, әби-бабайлар гына түгел, яшьләр, балалар, ятимнәр, инвалидлар, күп балалы гаиләләр тулыландырды. Аларны изге айны тантаналы озату хисләре берләштерде. Без бары Аллаһы Тәгаләгә генә ният итеп ураза тотабыз. Гынахларны кичерүне сорап дугалар укыйбыз. Раббыбыз кылган уразаларыбызны, дугаларыбызны кабуллардан кылса иде дип ифтарны ачып җибәрде Алмаз хәзрәт Галимҗанов. Үтемле вәгазьләрен халык йотлыгып тыңлады. Аларда бүгенге тормыш, безнең яшәеш, бәхәссез кыйммәткә ия ата-ана тәрбиясе нигезләре урын алды. Uzun kitlelerde biz cemaat edep balasının koyda bulkanın işlegenin ve midesizliği yapılamız. Edep balasının kurmuşuna göz açıp yılmançlık gerekinde
Зур ифтар табынын әзерләүдә районыбызның күп кенә эшмәкәрләре теләктәшлек белдерә. Аларның ярдәмнәре хисабына без бу олуг эшләрне авырлыкларсыз башкарып чыгабыз дип сүз алды район имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов. Иганәчеләрне халык алдында исемнәрен яңгыратып рәхмәт хатлары тапшыру ифтар мәҗлисенең матур гадәтенә кереп бара. Алар үз эшмәкәрлекләренең табышларыннан саллы өлешләрен кертәләр. Рәт-рәт булып сузылган бу зур табыннар барысы да үзебезнең районның шушы асыл ул кызларының ярдәмнәре хисабына корыла. Чара барышында билет сатудан кергән садака акчалары, сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга, әтиләре махсус хәрби операциядә һәлак булган сабыйларга барлыгы 11 гаиләгә тапшырылды. Ифтар мәҗлесендә катнашучыларның күңелен күреп, хезмәт куючы волонтерларга да әҗер-саваплар булсын. Алар берничә көн мәчеттә булып, 1000нән артык кешегә тиешле өлешләрен әзерлиләр. Менә бүген дә иртәдән Саба аренада хезмәттә алар. Мондый вакытта беркем дә артык түгел. Кеше күп булган саен эш җиңеләя. Мәчеттә дин сабаклары аларга йөрүче ханымнар үз артларыннан кызларын, киленнәрен, оныкларын да иярткәннәр. Балаларга зурлар янәшәсендә эш бүлешү асыл тәрбия. Кулына Коръән китабы алып, аннан аятлар укучы бу егет байлар сабасыннан Камол Камолов. Инде 8 яшеннән Коръәнне гарәпчә укый. Әтисе Баһадур улын һәм кызлары Аиша белән Софияны изге китап серләренә үзе төшендерә. Балалар бүген белгәннәрен җиренә җиткереп укып, залдагы һәр кемдә соклану хисе тудырдылар. Рамазан аен озатырга да гаиләләре белән килгәннәр. Дин юлында дәвамчыларыбыз булу безне сөендерә ди Җәлил хәзрәт Фазлыев. Вәгазьләрендә дә яшьләрне мәчеткә чакырып сөйләде. Рамазан дәвамында тәравих вакытларында тулып торган иман йортларының хәзер бушап калачагына борчылуын әйтте. Аны иң сөендергәне уразалы мөселман кардәшләрнең сафы артуы. Акшам намазына чакырып азан яңгырады. Аннары иратлар һәм хатын-кызлар саф-саф булып бергәләп намазга бастылар. Авыз ачу мизгелләреннән соң ифтар табын артында дәвам итте. Ирләр һәм хатын-кызлар аерым залларга күчте. Мул табын, сый-хөрмәт барысы да чын күңелдән ихластан. Менә шулай сабалар уразаның соңгы көннәрендә Коръән аятларын тыңлап күңелләренә тынычлык алды. Дөнья мәшәкатьләрен калдырып, дини ясылыкка күчте. Иман байлыгы рухи тормыш мәгънәләрен күңелләрендә яңартты. Рамазан айының соңгы көннәрендә Саба урта мәктәбендә 500 укучы өчен ифтар үткәрелде. Ул Саба районы мөхтәсибәте, район хакимияте, район мәгариф идарәсе тарафыннан оештырылды. Рамазан барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, күркәм сыйфатлар белән байыту ае. Ураза тотучыларның саны да елдан-ел арта бара. Алар сафына укучы балаларның да кушылуы аеруча куанычлы. Саба урта мәктәбендә үткән ифтарга килгән һәр укучы өчен быелгы Рамазан ае кадерле дә истә кала торганда булган. Кемдер беренче мәртәбә ураза тоткан, кайберәүләр намазга баскан, бу айда үзара дуслыклары да ныгыган. Ураза тотурга мине классташ кызларым юрады дип әйтәсе килә инде шул. Шулардан күреп, ураза тотурга тәвәккәлләдем. Беренче көннәрне авыр булды, аннары соң инде җиңеләйде. Мин ураза тотуыма бик шатмын. Икенче ел тотам уже уразаны. Үземнең теләгем белән тотам.
Мине дә шул ролин әйтеп киткәнчә, классташ кызларыма ияреп, ураза тотырга кирип киттем. Ураза тотып. Укучылар өчен ифтарны Саба гимназиясендә белем алучы бер туган Сафия, Айша, Камол Камоловлар Коръән сүрәләре укып башлап җибәрделәр. Камоловлар райондашларыбыз өчен үрнәк гаилә. Балалар кече яшьтән үк дини тәрбия алып, төрле бәйгеләрдә катнашып үсәләр. Без өйдә 5 кеше, безнең бөтен кеше ураза тота, безгә авыр түгел. Бәйрәмгә килүчеләр алдында Саба районы мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов чыгыш ясады. Аннары сүз яшьләр эшләре буенча мөхтәсиб урынбасары Алмаз хәзрәт Галимҗановка бирелде. Ул балаларга ураза тотуның әһәмияте, файдасы, кыйммәте турында сөйләде. Рамазан ае ризыктан тыелып торугына түгел, һәркем үзендә сабырлык, әдәплелек сыйфатларын тәрбияләргә тиешлегенә басым ясады. Укучылар белән эшләү аудиториясы, алар белән эшләү схемасы инде олы кешеләргә караганда бүтәнрәк, чөнки балаларның кабул итү, ягъни мәгълүматны гомумән дини булган безнең постулатлар дип әйтик, аларны кабул итү безнең аерымрак. Шуңа күрә алар белән эшләү өчен аерым бер психологик алынмалар кирәк. Шул сәбәпле менә бу ифтар безнең алар балалар өчен бигрәк тә яхшы, чөнки безнең өчен дә яхшы. Без шушы ифтар аша алар белән аралашып, сөйләшеп, үзебезгә якынайтып, аларны инде шушы мәчетләребезгә, намазларга, бүтән төрле дини йолаларга чакыра алабыз. Саба гимназиясеннән ифтарга 124 бала килгән иде. Биредә укытучы булып эшләүче Алина Гафиятова Рамазан аена укучыларыбыз бик җаваплы карый. Бу айда аларның тәртибе дә уңай якка сизелерлек булып үзгәрә дип үз фикерләре белән уртаклашты. Әлбәттә, Рамазан аенда безнең атмосфера күпкә тынычрак дип әйтергә, укучылар бер-берсенә күбрәк хөрмәт белән карыйлар. Шактый гына укучыбыз, укытучылар белән берлектә ураза тоттылар. Монда әлбәттә гаиләнең йогынтысы да көчле, әтиянең тәрбиясе. Шуңа күрә укучыларыбыз булдыра алганча, кешеләреннән килгәнчә, диндәге булган кешеләргә ярдәм итәргә тырыштылар. Бәйрәмне алып баручы Алиса Гыймадиева укучыларның үзләренә дә сүз бирде. Саба Җәмигъ мәчетендә Казандагы Саба якташлары иҗтимагый оешмасы теләктәшлеге белән уздырылган дини бәйгедә призы урын алучылар. Олы Шыңгырутта мәктәбеннән Самат Мөбәрәковны азан әйтергә, Явлаштаудан Фируза Ярмиеваны, Югары Симиттән Диләрә Шәйехованы вәгазь сөйләргә чакырды. Укучылар өчен Саба мөхтәсибәте викторинада әзерләгән иде. Сорауларга дөрес җавап бирүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Аннары Саба гимназиясе укучысы Разат Яруллин акшам намазына азан әйтте. Җимеш һәм су белән авыз ачкач җәмәгать намазы укылды. Намаздан соң ифтар мул сыйлы табын артына күчте. Ахырдан күмәкләшеп дуга кылу белән укучылар өчен ифтар тәмамланды. Балаларга тапшыра торган иң зур мирасыбыз дин өйрәтеп калдыру. Кечкенәдән иманлы, тәрбияле булып үскән бала киләчәктә дә игелек орлыклары чәчәчәк. Байлар Сабасының икенче мәхәлләсе булган Мутыйгулла мәчете менә шуны максат итеп куеп, ураза бәйрәмендә балаларга дини бәйрәм оештырды. Шарадан Гөлназ Вахитова хәбәре. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә вахи ингәндә ничә яшь була? Ураза бәйрәме викторина белән башланып, Саба Җәмигъ мәчете имамы Алмаз хәзрәт Гаянов балаларның дини гыйлемен сынады. Мутыйгулла мәчете мондый чараны әле беренче тапкыр оештыра. Инде бүгенге чарага килгәндә, төп чыгуы нәрсәдә, инде мәчетлебез эшләп килә, балалар белән эшебез җитми. Шуңа күрә уйлап, фикерләп биргәч, күңелгә шундый фикер керде. Шушы бәйрәмдә шушы чара белән балалар белән эшләнлекне тагын бер җанландырып җибәрергә, иң дә мөһиме балаларыбызга шушы бәйрәмнең хакыйкатен, шушы бәйрәмнең кыйммәтен ирештергә ният. Балалар алдында үтемле вәгазь белән Саба районы мөхтәсибәтенең яшьләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе Сатыш авылы имам хатыйбы Алмаз хәзрәт Галимҗанов чыгыш ясады. Соңрак азан әйтелеп, илә намазы укылды. Дөнья белән хушлашкач кешенең гамәл китабы ябыла. Бары тик 3 нәрсә генә язылып барачак. Кешеләргә калдырган садака җария, кемгә дә булса бирелгән файдалы белем һәм ниһаять иманлы баланың хәерле дугасы. Рамазан айы ул күп нәрсәләргә өйрәтә, сабырлыкка өйрәтә, әз йокларга өйрәтә, әзрәк ашарга өйрәтә,
Biz Ramazan ayında гаилә белән ураза тоттык. 4 кеше, әти, әни, апайым һәм үзем мин. Көне буе ураза тотабыз, сәхәргә торып ашыйбыз. Аннан соң без әти белән мәчетләргә ифтарга барабыз. Әни белән апайым өйдә калалар. Күп очракта таравихка йөрдек. Рамазан айы өйрәтте ялганламаска, өйрәтте сабырлыкка, иртәнге сәхәргә торырга. Без әни белән бергә уразаны тоттык. Миңа ошады Рамазан айы, ураза тотырга ошады миңа. Саба районында балаларны дин юлына бастыруда күләмле эшләр башкарыла. Коръән уку, азан әйтү, вәгазь сөйләү бәйгеләре, мусульман лагерьлары иманлы балаларны даими очраштырып тора. Менә бүген безнең мусульман дөньясында зур бәйрәм Рамазан гаете. Районда инде моны быел беренче тапкыр менә шушындый масштабный балалар белән билгеләп үтергә булдык. Мотыйгула мәчетендә. Монда инде без 100 балага расчет ясаганык. Күрәбез. Subhanallah, балалар саны бик күп. Бөтенесе шул хәтлек шатланып килгән, бәйрәм рухы белән, әти-әниләр белән килгән, әби бабайлары белән килгән. Балалар белән инде Рамазан айы дөрестән дә быел дини чараларга бик бай булды. Аллага шөкер. يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Саф һавада дәвам иткән чарада балалар уйнап, тәм-томнар белән сыйланып бәйрәм итте. Аларның күбесе иганәчеләр ярдәме белән әзерләнгән иде. Бер хәдистә чынлыкта җәннәттә бер урын бар. Аны сөенеч почмагы диләр. Бу урынга бары тик балаларны сөендергән кешеләр генә керер диелә. Узган атнада Саба урта мәктәбендә республикабызның будет чисто хәрәкәте активистлары һәр җирдә чиста булсын экологик форумын үткәрделәр. Форум эшендә Саба районы мәктәпләреннән 60лап эко-активист катнашты. Будет чисто хәрәкәте активистлары ел дәвамында мәктәп укучылары, актив яшьләр белән тыгыз элемтәдә торып эшлиләр. Будет чисто һәр җирдә чиста булсын экологик форумы Татарстанның берничә районында үтә. Саба урта мәктәбендә үткән форумда район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгы, шулай ук будет чисто төбәк яшьләр иҗтимагый оешмасы вәкилләре чыгыш ясады. Укучыларны экология темасына караган проектлар, конкурслар белән таныштырдылар. Башкарган эшләргә нәтиҗә ясадылар. Форумда Минем район экологиясе республика конкурсы җиңүчеләре бүләкләнде. Сатыш урта мәктәбе укучысы Алмаз Сабиров эссе номинациясында 2нче урынны яулады. Экология моего края дип аталган конкурсны минем биология укытучы ярдәмендә белдем. Венера Ризвановна. Ул миңа бу конкурс турында сөйләп китте һәм номинацияларында әйтте. Миңа иң ошаган номинация ул эссе язу булды, чөнки миннән ул чыга һәм бик әйбәтчә һәм күргәнчә минем әлеге эссе өчен урыным да бар. Мин экология белән инде күптән кызыксынам. Без Саба районы белән Казанга да барып кайткан идек. Мин шулай ук олимпиадаларда катнашам. Килдебәк урта мәктәбе шактый еллар экология, табигатьне саклау юнәлешендә актив, нәтиҗәле эш алып бара. Бәйгеләрдә укучылар белән бергә укытучылар үзләре дә катнаша. Әлеге мәктәпнең директор урынбасары Алина Вәлиеваның конкурска юллаган эше шигырь номинациясендә 2нче урынга лаек булган. Мәктәпкә килгәндә экологиягә аерым юнәлеш, аерым эш алып барыла дип әйтсәк була. Балалар төрле чараларда актив катнашалар. Шулай ук район күләмендә, республика күләм үткән чараларда, мәктәп күләмендә дә үткән чараларда актив катнашып торалар. Менә бу бәйгедә дә мәктәбебездән 2 укучы катнашты. Алар 8нче сыйныф укучылары, берсе Ганиева Сөмбел, берсе Касимова Гөлфиня. Берсе шигырь язып катнашты, ә берсе поэтический эссе язган иде дип хәтерлим. Бу конкурс үзе 35 яшькә хәтле яшь категориясындагы кешеләр арасында үткәрелде. Мин үзем шигырь язып, поэтический өлкәдә катнаштым.
Şiirler яки әдәби әсәрләрме, инша язасыңмы, син аны үзеңнең районың турында, үзең районының табигаты турында, экологиясына багышланган әсәр булырга тиеш иде. Район укучылары экология, табигатны саклау буенча үткәрелгән чараларда катнашу белән бергә экология фәненнән олимпиадаларда да уңышларга ирешәләр. Миңа экология бик ошый, ул бик кызыклы һәм кирәкле фән дип уйлыйм. Мин республиканский олимпиадада катнаштым һәм интенсивта катнаштым, проектная экология дигән. Форум барышында районыбызның экоактивистларын Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгының әйдәп баручы белгече Анастасия Медюкова министрлык эшчәнлеге белән таныштырды һәм үткәреләчәк чараларда катнашырга чакырды. Будет чисто яшьләр экология хәрәкәте җитәкчесе Диләрә Сатикова Татарстан экоактивистлары өчен мөмкинлекләр һәм экологик чаралар турында сөйләде. Сегодня у нас проходит форум «Будет чисто в каждый уголок». У нас такие форумы проходят в нескольких районах Татарстана. И вот одним из районов мы выбрали именно Сабинский район, чтобы школьникам, детям, учителям рассказать о том, какие есть сейчас экологические проекты, конкурсы, возможности, где они могли бы принять участие. И, конечно, сегодня в рамках форума также будут проходить площадки, интерактивные площадки, где мы будем разговаривать про свои экологические привычки, про свой экологический след, который мы оставляем, и будем учиться проводить экологические мероприятия, экологические проекты у себя в районе. Экологик форум Саба районының яшь экоактивистларын очраштырды, бер-берсе белән якыннан таныштырды. Алар Форсайт сессияда катнаштылар, командаларга бүленеп эшләделәр. Саба районы экологиясын саклау, үстерү буенча үз тәкъдимнәрен керттеләр. Туристик походлар үткәрү, икенчел шимал җыю, табигать байлыкларын өйрәнү һәм аларны саклау буенча үз идеяләре белән уртаклаштылар. Шулай ук интерактив мәйданчыклар эшләде. Биредә экологик эшчәнлекнең яңа формалары белән танышырга мөмкин булды. Форумда катнашучыларга күп яңалыклар, бәйге, конкурслар турында мәгълүмат җиткерелде. Иң мөһиме, санитар 2 айлык барышында алар барса да бик актуаль булачаклар. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Курсабаш интернат мәктәбе директоры Шарипов Айдар Нәгыйм улы биредә белем алучы Даниэль Арсентьев өчен җәмәгать тәрбиячесе булып тора. Алар күп вакытны бергә уздыралар, музыкаль инструментларда уйнарга өйрәнәләр. Айдар Нәгыймович Даниэльнең торак шартлары, тәртибе белән дә даими кызыксына. Ул иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе республика конкурсының зона этабында лауреат булуга иреште. 2023 елның 1 сентябрынан безнең мәктәп-интернатка яңа укучы Арсентьев Даниэль килде. Даниэль әнисе белән тулы булмаган гаиләдә үскән. Җәмгыятькә агрессив, караклык, чит мөлкәтне бозу, хукукы булмыйча транспорт белән идарә итү, тәртип бозу очраклары, дәресләрне калдыру аркасында учетка бастырылган. Һәм әнисе гаризасы нигезендә югары утар, психик тайпылышлары булган гражданнар өчен балалар интернат йорты дәүләт казна учреждениесына урнаштырыла. Даниэль инвалид һәм психик тайпылышлары булган бала. Тел һәм сөйләм функциялары бозылган. Даниэльгә белем һәм тәрбия бирү максатыннан җәмгыять тәрбиячесе булуымны сорадым. Бала белән индивидуаль программа нигезендә эшемне башладым. Даниэль Курсабаш мәктәп-интернатында 3-нче сыйныфта укый. Укучының дәресләренә йөрү, аның белән индивидуаль сөйләшүләр үткәрү, төрле масса күләм чараларда бергә катнашу, сәләтләрен ачу кебек эшләрне максат итеп куйдым һәм нәтиҗәгә ирештем. Тел һәм сөйләм функцияларын рәтләү өчен логопед һәм психологлар белән эшне оештырдым. Каникулларда, ял көннәрендә Даниэль белән бергә спорт ярышларына, Боз сарае, Саба районының предприятие һәм учреждениеларына экскурсияларга барабыз. Җырларга, музыкаль инструментларда уйнарга өйрәнәбез. Бүгенге көндә Даниэльнең хокук бозулары күренми.
Оқу да алдыңғылар рәтінде. Әнисе Кристина Александровна белән тыгыз элемтәдә торабыз. Кой елы башында Даниэльнең агрессив, тәртип ягы бик уңай түгел икәне күренде. Дәресләрдә катнашмыйча, укытучы сүзен ишетмичә утырды. 8 ай эчендә бик күп үзгәрешләр сизелде. Хәзерге вакытта Даниэль кушкан эшне үтәп, үзен уңай яктан күрсәтә башлады. Дәрестән тыш үткәрелгән чараларда актив катнаша. Уку дәверендә укучыда җырлау, бию, шигырь сөйләү сәләте ачылды. Шулай ук республика, район күләм уздырылган конкурсларда актив катнашып бара. Даниэльнең опекуны Хузин Марсель Махфурович. Ул югары утар психик тайпылышлары булган гражданнар өчен балалар интернат йорты Дәүләт Казда учреждениесе директоры. Безгә килгәндә, әлбәттә, аның психик тайпылышлары сизелә иде, күпкә, тискәре яктан. Хәзерге көндә инде без аны күрәбез, уңай якка үзгәрешен. Ул нәрсәдә шагыла? Ул укырга омтыла башлады. Коррекцион мәктәпкә укырга йөри, дәресләрне хәзерли һәм шулай ук актив безнең чараларда катнашып килә торган җегеткә әйләнә. Без инде бу уңай күренешкә бик шатланабыз. Әлбәттә, моның артында зур тырышлык безнең тәрбиячеләрнең, мәктәп җитәкчелегенең, чөнки бергә генә эшләгәндә уңай якка үзгәрешне күрергә булачак. Марсель Махфурович белән көндәлек күрешеп һәм сөйләшеп торабыз. Чараларда бергәләшеп катнашабыз. Даниэль белән эшемне ныклап дәвам итәм. Эшлисе эшләребез күп әле. Даниэльдә тагы да уңай сыйфатларны булдырырбыз дип ышанам. Табигатьтә яз тантана итә. Кардан ачылган юллар велосипед, самокат сөючеләрне үзенә чакыра. Соңгы көннәрдә 2 тәгәрмәчле транспорт белән йөрүчеләр саны күзгә күренеп артты. Юлда игътибарлы булыгыз дип өлкәннәргә балалар кисәтү ясый. Сюжетыбыз шул хакта. ЮХИДИ инспекторлары балалар бакчасына йөрүче сабыйлар белән юлда беренче тапкыр эшли. Бүген яшь инспекторлар ролен Шоколад балалар бакчасының уртанчылар төркеме башкара. Әле генә безнең язгы каникуллар операциясе тамамланды. Шушы операция кысаларында әти-әниләргә машинада балаларын дөрес йөртмәгән өчен 7 кешегә беркетмә төзелде. Без инде менә шушы үз чиратыбызда бүген яңадан инде машина йөртүчеләргә, әти-әниләргә, зурларга шушы кагыйдәләрне яңадан бер кат искә төшерергә диеп, безнең бит инде хәзер яз җитте, асфальт чыкты, юллар ачылды. Юлларда инде безнең хәзер икенче төр транспортлар барлыкка килә, электросамокат, велосипед. Менә шушы уңайдан дагы яңадан бер кат инде барлык кешеләргә, райондашларга шушы кагыйдәләрне яңадан бер кат искә төшереп, аларга bir кат үндәү белән чыгабыз инде кагыйдәләрне үтәп йөрсеннәр дип. Балалар шофер җәяүлегә юл йөрү кагыйдәләре язылган тематик белешмәлекләр, яктылык кайтаргыч элементлар тапшырды. Нәниләр теле белән алар кагыйдәләрне белергә һәм сакларга, сәламәтлекнең кадерле икәнлеген аңлатырга тырышты. Юлда бөтенебез дә исән-сау гына, исән-имин генә йөрсәк иде, игътибарлы булсак иде, балаларны менә шушы кичкенә яшьтән үк кагыйдәләргә өйрәтеп үстерсәк, үзебезгә дә тыныч була, алар да исән-имин була. Бала белән без бүген акциягә чыктык. Безнең бакчада ел дәверендә ата-аналар белән эшчәнлек бик тыгыз бара. Без инде алар белән төрле чаралар күрсәтеп эшчәнлекләр эшлибез. 3 бала атасы Алмаз Димөхәмәтов намуслы шофер, өйдә еш кына балаларына юл йөрү кагыйдәләре буенча тәрбия эше алып бара. Менә бу шараны үткәрү бик әйбәт булган ул. Хәзер менә җәйге чорда каникуллар башлана, юлда хәрәкәт бик күп, балаларга аңлатырга кирәк. Юл пешеходный переходлардан ничәтеп йөрисе. Кагыйдә юлда хәрәкәт итүче һәркем һәр төрле транспорт өчен бер, аны сакламаган очракта җәза алу котылгысыз. Һаманда бер проблема инде, балаларның самокатлар белән чыгып йөрүе инде, кичләрен инде үзләре теге әти-әнисез без сопровождение здоровья дигәндә һаманда шул аннары әти-әниләр ягыннан килгәндә инде нарушениялар һаманда булып тора инде ул. Кагыйдә бозучылар, балаларны дөрес перевозка ясамаучылар, теге специальный сиденьялар утыртмыйча, аларына да утыртып йөрүчеләр дә була, андый очракларда очрый.
Төне белән менә хәзер вакытта тоже уже күзгә чалынып тора. Төнге 11-ләрдә уже сәбиттә уже балалар әти-әнисез урамда йөриләр инде. Яз җәй көне балалар гел урамда, олылар тарафыннан игътибар күзәтү дә җитеп бетмәскә мөмкин. Балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтенең күбесе аларның уйламыйча эш итүеннән килеп чыга дип белгечләр. Районыбыз балаларын алда куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең район туры көтә. Бу исә белемне ныгыту өчен тагын бер мөмкинлек. Олимп спорт мәктәбенең фигуралы шоу түгәрәгенә йөрүчеләр бу көннәрдә квалификация күтәрү буенча республика бәйгесендә катнаштылар. Нарат Боз сараенда узган бу көч сынашу Самара, Саратов, Оренбург кебек чит төбәкләрдән спортчыларны да берләштерде. Иң мөһиме, сабалар сынатмады, призлы урыннар яулады. Лесхоздагы Нарат Боз сараенда һәр елның апрель аенда фигуралы шоу буенча республика ярышлары үткәрелә. Бу инде Татарстан Республикасы спорт министрлыгының эш календарына кертелгән. Ә ел сайын ярышларда катнашучылар саны арта бара. Элеккеге елларда биредә Татарстан Республикасы районнарыннан килгән спортчылар катнашса, быел Самара, Сыктывкар, Оренбург һәм башка төбәкләрдән дә килгәннәр. Безнең бу ярышлар ел сайын батыра инде. Менә бу ел инде яңалык теләшенә килгәннәр монда. Шулай ук Сыктывкардан, Шаулыдан, Казаннан, Пермь өлкәсеннән күп кенә шәһәрләрдән килделәр. Барысына да мин телим уңышлар. Самое главное, без стран выступать инде. Ну, кемнәр әйбәт выступать итәчәк, бар өйне көтә яңадан Россия уровендагы ярышлар. Барысына да мин телим уңышлар. Самое главное, моторлар шу ярышлар үтсен. Ә менә Түбән Камадан килгән Яна Фамина беренче разрядлы спортчы исеменә лаек булды. Приезжали на сборы и на соревнования приезжали, когда маленькая была. Заняла 2-е место. А сегодня? 1-е. Бүген беренче урын алуым белән мин горурланам. Бу Ирак, Украинада хәрби операциядә катнашучы әтиемә зур бүләгем ди Яна. У каждого спортсмена своя задача. Кому-то выполнить разряд, кому-то хочется получить медаль, занять призовое место, а кому-то только 1-е. Ну и вообще участие в соревнованиях – это хороший опыт для любого спортсмена. Елена Владимировна бүгенге көндә Нарат Боз сараенда кеше яшьтән алып ылларга кадәр фигуралы шоу серләрен өйрәтә. Шунысы куанычлы, аның шәкертләре бүген Россия күләмендәге ярышларда да катнаша. Ә без иң кичкенәләр белән сөйләшеп алдык. У меня всегда было мало мальчиков, всегда было. Из-за этого я практически всегда призовые занимал места. Ну вот в Купмаре и в Казани призовое было. Нарат Боз сарае ул көнне гөр килеп торды. Спортчылар классификацион категориялар буенча көч сынашты. Мәртәбәле жюри аларның һәрберсенә югары бәя бирде. Атнабыз менә шулай узып бара, чыгарылышыбызда ахырына якынлашып килә. Безне үз вакытында күрә алмаучыларга интернет сылтамаларыбызны тәкъдим итәбез. Уңайлы вакытта сюжет репортажларыбыз белән танышып бара аласыз. Хәзер бездә реклама вакыты, аннары җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.